2 март көне Яшик спорт комплексында финалга чыккан авыл җирлекләре командалары көч сынашты. 34-нче Спартакиада кысаларында үткәрелүче уеннарда Рушшуган, Яңавысы, Бәрәшбаш, Иске Корамалы авыл җирлекләре командалары катнашты. Бәрәшбаш җирлеге исеменнән без монда уйнарга килдек. Бик яратып, теләп киләбез. Біз монда ел сайын менә әле Тыгватнада Михайловка бардык. Бәрәшбашлар безнең авыл советыбызда үлеп бетеп йөри, безнең спортны нык ярата. Бәйгеләр иратлар һәм хатын-кызлар арасында волейбол, кул көрәше, канат тарту буенча барды. Рушшуган җирлегендә волейбол уенының популяр булуы, әлеге спорт түры белән яшьләрнең дә, өлкәннәрнең дә актив катнашуы командага уңыш китерде. На спартакиаде мы участвуем практически каждый год и очень активно участвуем, жители очень активные. И вот в этом году тоже приехали поучаствовать, мы вышли в финал. Соперники очень сильные. Мен инде үзем усаллы җирлеге кызым. Шуңа инде махсус шушындый футболкага чиктердек. Үзебезнең усы авыл җирлеге өчен уйнарга килдем, көрәшергә килдем. Беренчене алып кайтабыз бүген, Алла бирсә. Иң яраткан инде минем уеным волейбол уйны, иратлар волейбол уйны һәм үзем инде хатын-кызлар волейбол уенында катнашам. Бәрәшбаш авыл җирлеге командасында быел яшьләр күбрәк иде. Кул көрәше аеруча киеренке мизгелләре белән исә калды. Көндәш командаларда спорт мастерына кандидатлар булу арым спортны тагын да җанландырып җибәрде. Мен Бәрәшбаш авыл җирлегенә килдем, кул көрәшендә катнаштым. Кул көрәше бик актив үтте инде, анда эмоциялар күп, алкышып та алды, анда авыр булды инде булай. Соперник көчле, хәлендә, спортта активно занимается. Рушшуган авыл җирлеге уеннарда беренче, Бәрәшбаш җирлеге икенче, Яңавысы авыл җирлеге өченче, Иске Корамалы 4-нче урынга лаек булды. Җиңүче командалар 25, 20, 15, 10 мең сумлык сертификатлар, кубок, медальләр һәм статуэткалар бүләкләнде. Якшәмбе көне Спартакиаданың хәлиткеч уены булды. Барлыгы 9 команда волейбол уенында үзләренең егәрлекләрен сынады. Волейбол уены иртәнге сәгать 9-дан кичке сәгать 7-гә кадәр дәвам итте. Район советы һәм башкарма комитеты командасы белән Август ХПП кызлары арасында барган уен бөтен кешене үзенә җәлеп итте. Ике командада да оста волейболчылар алай гына да түгел, бер туганнарның ике көндәш командада булуы уенны тагын да киеренке итте. Кечкенә дә төшкенә дип белми әйтмиләр икән. 9-нчы сыйныф укучысы Соня Касымова Август ХПП командасы өчен уйнап, командага җиңү китерде. Хатын-кызлар арасындагы волейболда беренче урынны Август ХПП кызлары алды, икенче урында район советы һәм башкарма комитеты, 3тә Мөхтәсибәт командасы. Иратлар арасында беренче өчлектә Шелтәрләр командасы, Культ Агро һәм Август ХПП егетләре. Без инде бу ярышларны инде көтеп алабыз, һәм инде ярышларда актив катнашырга тырышабыз. Без инде елдагыча быелны да 3 мәктәп берләшеп инде составта команда куйдык инде. Авыл җирлекләре арасында Спартакиада булды. Безнең инде менә монда нидә утырганда болельщиклар инде карап тордык, алар күз яшьләре белән үзләренең авылдашлары өчен күз яшьләре белән җан атып тордылар. Аннан соң балалар үз авыллары өчен көрәштеләр, шундый бирелешеп, әйтәм, тырышып, тырмашып. Бу инде мин әйтерем патриотизмны менә үстерү, үзенең авыл, үзенең җирлек, үзенең районның кадерен шундый биеклеккә күтәрү. Гомуми нәтиҗәләргә килгәндә район советы һәм башкарма комитеты Спартакиада җиңүчесе булды. Икенче урында мәктәпләрнең җыелма командасы, 3тә Шелтәрләр, 4-нче урында район хастаханәсе командасы. Җиңүчеләргә 25, 20, 15, 10 мең сумлык сертификатлар, кубок, медальләр һәм статуэткалар бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.